Бүгінгі күндә районыбызда ике бик ватан сугышы ветераны яши. Гайнуллага Аюпов һәм Гыйльминур апа Жәләева. Район башлыгы Марсель Шайдуллин аларны якынлашып килүче җиңү бәйрәме белән өйләренә барып котлады. Рәхмәт инде, моңа саклашаклар беләсез. Балаларга рәхмәт, карадылар, карыйлар. Азнакай халкы исеменнән җитәкчеләр биредә. Siz bizga җиңү алып кайттыгыз, безгә әнә шундый якты тормыш бүләк иттегез. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Искән гөлләр файдасыз. Озын гомер яхшы булды. Айрым яшәү файдасыз. Бер атнадан Алла бирсә, җиңү көне килеп җитә. Сезне чын күңелдән котлыйбыз, тәбрик итәбез. Бик зур рәхмәт сезгә җиңү алып кайтканыгыз өчен. Безнең илебезгә, Азнакайыбызга, аннары инде күп еллар Азнакайда эшләдегез, Азнакайны төзедегез, күтәрдегез. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Мин ни хәтле менә беләм, шул вакыттан бирле администрация безне ташламады. Һәр вакыт ярдәм итәсез. Туган көн мәңдә 8 мартны мондый бәйрәме, булай да һәр вакыт нәрсә кирәк дип сорап кына торасыз. Шул хәтле рәхмәтлебез сезгә. Ел Гайнуллага үзенең 102 яшен, ә Гыйльминур апа 100 яшен билгеләп үттеләр. Әнә шулай киләчәктә дә якыннарының җан җылысында, җитәкчеләребезнең игътибар үзәгендә булып, иминлектә яшәргә язсын аларга.